Her vaqtdagıcha yomg'ir yog'a, chunki biz Omsk өлкәсе Большеречье rayoni Qorakul avulunda. Dürüst bu avulga kelib tursak, нишләптер yomg'ir yog'a. Bugün Qorakul avulunda zor bayram, avul bayrami. Ona 360 yıl. Sanısız. Ничек сезнең хәлләрегез? Бүген менә 360 ел безнең Каракүлгә, яңа Каракүлгә, инде авылны яңа Каракүл дип әйткәле мөмкин янә. Я әлхәмдулилlah, Аллага шөкер, менә бүгенгә җиттек, менә байрамга җиттек, менә өйләргә бөтен халык, күпчелек халык керде, яшәп ятырлар, шатланып, куанып, рәхмәт. Татарстанга мин бер генә әйткәм, зур рәхмәт, эшкәрә бик зур рәхмәт. Без Татарстан безне поддержать мәсә, күтәрмәгән булса, башкалар алай күтәрмәгән булыр иде. Бу минем туган авылым. Минем монда тимәнием укытучы булып эшләгәннәр. Үзләре алар безнең нәселләр Казан ягыннан килгәннәр. Мондагы кайгы ул миңа беренче миңа шулай киләкте. Үземнең кайгым кебек. Без халыкка булыштык. Аллага шөкер. Менә бүгенгә зур байрам, халык өчен зур байрам бу. Бик шатлык. Авылыбыз яңадан күтәрелде дип. Исегезгә төшерәбез. 6 май көнне Qorakul авылында янгын чыгып 20дән артык кырылма янып бетте. 10 гаилә йортсыз калган иде. Бездә халык алай күп яшәмәйде, все бөтен монда калдык, китеп калмадык. Без как самая молодая семья калдык монда. Ни өчен калдыгыз? Авылны тотып калган дип калсын дип, наше национальное что осталось дип әйтер иде. Чыннан да авылдан халык китмәде, бар дөньядан ярдәм килә башлады. Равнодушие булгалды ич түгел халыкның. Мондай яшәп торганнарга. Аңлавымча сез дә ярдәм иткәнсез менә бу авылга. Инде аларга хоть аз булса да терәк булгалы, аз булса да булышып, все же тормышларын турайткалы. Бүгенге көндә 8 йортыбыз торды, 8 йортта яшиләр. Тагын 2 йортыбыз төзеләчәк. Аллага шөкер, без бердәм, без бергә икәнлегебезне аңладык. Аннан соң инде менә шушы килгән ярдәм, теләктәшлек барлык дөньядан, илебездән, Татарстаннан, Рөстәм Нургалиевичтан әйме, шундый зур агымнар килде безгә, шуның хәтта үзебезнең губернаторыбыз, үзебезнең глава башлыгыбыз, безгә Васил Гаязов Шәһразиевләр, гомумән әйткәндә, барлык туганнар Türkiye, Finlandiya, Fransa, Qorakul яши, Алла бирсә, тагын яшәячәк. Qorakulda түземле, сабырлы, зур хуҗалыклы кешеләр яши, һәм алар чыннан да үз авылларын яраталар. Шуңа күрә авылны бетергә бирмәделәр. Qorakul авылының 160 еллыгында Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев һәм Омск өлкәсе губернаторы Александр Бурков катнаштылар. Сәламләүләр, котлау сүзләре, бүләкләр тапшырылды. Мы видим сегодня и находимся на празднике, большом празднике в честь возрождения села Qorakul и продолжения истории. Вот это, наверное, самое важное и главное для тех, кто живет на этой земле. Qorakul авылында узган бәйрәмнең тагын бер күркәм мизгеле. Монда һәр йортка, 26 йортка бөтен дөнья татар конгрессы шамаил һәм Коръән бүләк итте. Кояш һәр вакытта әйбәт кеше генә чыга дибез. Әгәр дә яңгыр ява икән, иң яңгыр яган вакытта иң тугры, якын дуслар, туганнар гына килә дип. Менә без шуңа кирәк килеп җиттек. Яңгыр яусын, икмәкләребез булсын, өстәлләр һәр вакытта да түгәрәк, мул булсын. Васил Габделгаяз улы һәр вакыттагыча халык җырларын киләүне сорады. Бер сүзсез халык моны күтәреп алды. Бәйрәм бит. Ансамбльләр үзешчән һәм Казан артистлары чыгышларыннан соң кунаклар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны искә алып, һәйкәл янында агачлар утыртты. Киләчәктә без ташламыйбыз. Килеп булышып күтәрелергә тиеш. Гөл бакча булырга дип. Гөл бакча булырга тиеш. Нинди теләкләр белән утыртасыз әлеге юканы? Без сөйләштек берничә елдан соң монда килеп, бал кортларыннан җыелган балны ашарга дип шуңа күрә. И аннар Татарстанга күтәреп кайтабыз. Кимергә дә алып киләбез берсен мәләкәгә. Шахтер балына әйләнә инде бу. Әсәнә Садретдинова, татарлар, Qorakul авылы, Омск өлкәсе.